Hayırlı irte dostlar. Biz bugün şuşunday salqın günde Eyda Kittik'nin şirattағы шығарылышын түшірге қоя келдік дей болайсыз. Қоқмараға. Дұрысың әйткенде, мен Қоқмараны Қозанға яқын дей ойлайдым. Ол біраз ирақ екен, һәм онда келер үшін юллар бик тә бұрмалы, һәм навигаторсыз келіп жетуі қотлаулыдыр да кебек миңа тойылды. Шулай булуга да карамастан, иртәнге 9-нчы яртта һәм без Қоқмарада. Без аның үзәгендә дип аңладым. Қоқмараның иң үзәге булмаса да, бу яшүсмерләр, яшьләр кайный торган үзәге Қоқмараның, чөнки монда безнең урнашкан мәдәният йорты. Әнә уланда шундый матур бина. Һәм менә монда безнең урнашкан китапханә. Инде менә монда безнең урнашкан Галактика иҗат йорты. Күрәсез, алар бөтенсе бер ноктада. Һәм хәзер без сезнең белән иң беренче керәбез иҗат йортына, аннары барабыз китапханәгә. Инде аннары безнең тагында тикә урыннар булачак. Үзем дә көтәм. Рәмзи апа, менә без синең белән бүген Галактика иҗат үзәгендә. Бу Олизе. Белмәгәне юк бу кызның. Қоқмарада аны белмәүчеләр юктыр. Бүген Қоқмара белән безне ул таныштыра. Әлеге бина 2010 елда гына төзелгән иде. Һәм күрәсең, монда ничек тыныч. Чөнки иртәнге 9. Шулай. Әмма монда инде 2 түгәрәк эшли. Иртәнге таңнан. Әйе, берсе безнең бию түгәрәге, икенчесе мода һәм дизайн түгәрәге. Әйдә без синең белән башта бию түгәрәгенә барабыз. Андары өскә менә бездә мода һәм дизайн барабыз. Киттек. Dostlar, siz gördünüz indi men яңа гына биеп карадым һәм дөресен әйтим, мен чыннан да бии белмим, чөнки минем бер кайчан да бию түгәрәгенә йөреп караганым юк. Менә миңа яңа гына сөйләп тордылар, без менә монда кер алдыннан гына, монда балалар гына түгел, зурлар да хәзер эләгә алмый, чөнки урыннар юк. Инде тренер ничек кенә бүтән балалар һәм өлкәннәрне биергә өйрәтәсе килмәсен, әмма моны эшли алмый. Шуңа күрә бу чыннан да искиткеч. До этого я была хореографом. Моңа кадәр мин Нократ аланындагы Кристаллик ансамблендә хореограф булып эшләгән идем. Аңар Шисә Казанда эшләдем. Ни өчен нәкъ менә Қоқмараны сайладыгыз? Чөнки Кукмарада ихтыяҗ бик зур. Балалар һөнәри, профессиональ белемгә сусаган. Алга таба тагында камилләшербез, уңышка ирешербез дип өметләнәбез. Дуслар, менә Татьяна әйтмәдеме, минем әйтеп бетерәсем килә, мен аны сөйләшкәндә әйттем инде. Менә район җирлегендә шундый яшь, шибәр, энергиясе ташып торган шундый белгечләр булганда, миңа калса, яшьләр, балалар, яшүсмерләр, алар инде тартылалар менә шул урынга. Аларга индидер үрнәк күрсәтү кирәк, үрнәк кирәк һәм Қоқмарада шундый түгәрәк булу, ул инде бу чыннан да искиткеч. Һәм инде моңа да ихтыяҗ зур булу, минем сүзләрне тагын бер кат исбатлый. Сәмсез. Привет. Дуслар, чыннан да бик кызык килеп чыга. Менә без яңа гына сезнең белән бию түгәрәгендә булдык. Аңында йөрүче балаларга чыгыш ясаганда бит берсеннән берсе матур костюмнар кирәк. Алар астагы этаждан өскә этажга менәләр дә шушы түгәрәккә. Менә безгә шундый костюмнар кирәк дип әйтәләр. Һәм безнең мондагы кызларыбыз аларга менә шундый костюмнар тегеп бирә. Шәп. Бию дә әзер, костюмнар да әзер. Һәм төрле ярышларга барып, иң беренче урыннар алып кайталар. Қоқмара егет кызлары. Миңа монда вообще бик ошый. Илназ кияр, мине төшер. Дуслар, мин гомумән мода һәм стиль белән кызыксына торган кеше буларак сезгә әйтәм, карак зәремдә ничек шалбар. Ул чыннан да модный шалбар. Модный ничек була татарча? Зәвыклы булмый. Зәвыклының башка сүзе бар. Менә бу тукыма
Bu сезонда, узган сезонда ул модада ие, бик каты. Быел ул шулай ук модада. Мында һәм мода буенча киңәшләр китерәм сездән. Вот, искиткеч. Бу шулай ук ниндидер нигә булачакмы? Ниндидер костюм булачакмы? Юк, үземә теккән әйбер. Син моны үзең киеп йөрәчәксең. Шәп. Кара кызга кайм килеп электем. Ах, минем мәхәббәт монда. Бусы нәрсә була? Син комбинезон тегәсең, шулай үзеңә тегәсең. Сез монда бушлай шөгыльләнәсезме? Бу бушлай була. Сез бушка үзегезгә шундый шәп әйберләр тегәсез. Миндә кукмарага җыйын барсын микән? Нигә балалар тормышта кирәк? Нигә күреп бәләгә кирәк? Кызларга кирәк тормышта бит. Шул. Монда нәрсә безнең булачак? Бу ниндидер Выкройка. Дөринде. Син разбираться итәсеңме? Юк. Выкройкалар дип сөйлисең. Безне просто технология оқытысы мәктәптәшендә әйбәт. Барышында әйбәт. Понравилось прям очень. Спасибо большое. Я остаться могу. Дуслар, biz инде галактика иҗат йортыннан чыктык. Бу безнең беренче генә нукта булуга карамастан, монда миңа искиткеч ошый. Нәрсә дип әйтим, кешеләр монда шундый кунакчыл, алар шундый шат күңелле, елмаеп көлеп кенә торалар, юмор хисләре ташып тора. Һәм бу чыннан да искиткеч, кәеф 100%. Һәм хәзер без китәбез икенче нуктабыз китапханәгә. Анда безне шундый кызыклы очрашу көтә яшьсмерләр белән. Һәм алга таба карагыз, дуслар, карагыз әле монда нинди искиткеч китапханә. Илназ, төшерәсеңме? Бу ремонттан соң ачылды, күптән түгел генә ачылды. Һәм инде менә без анда керәбез һәм хәзер карыйбыз. Рәмзия балаларны ялкын журналы белән таныштырган арада мин сезне яңартылган китапханә белән таныштырасым килә. Әлеге китапханә 1983 елда төзелгән, әмма 2020 елга бу китапханәгә реконструкция салган. Әлеге китапханәгә яңа китаплар, мондай заманча утыргычлар, яңа компьютерлар, Wi-Fi сети һәм шулай ук кинозал да ясалып куйган. Resim bile kurmayasın mı? Yarı. Әйдә көтәм, ладно, язырсам. Дуслар, biz яңа гына шундый җылы очрашу үткәрдек Кукмара китапханәсендә. Шуннан да менә үзегез күрдегез, балалар кызыксынды, аларның күзләрендә шундый ышкыннар күрү, аларның журналистика белән, гомумән бу өлкә белән кызыксынулары шундый җылы хисләр генә уята һәм горурлык хисләре дип әйтим инде. Һәм шул вакытта аңлыйсың, син дөрес юнәлеш буенча барасың. Без гомумән дөрес юнәлеш буенча барабыз. Һәм инде бу искиткеч яхшы. Уңга киттем, сулга киттем. Уңга карасам да юк, сулга карасам, наоборот. Уңга карасам, карап, утырып еласам да юк. Та-та-ра-та-ра-та-та. Менә без ашап та чыктык, ләкин сез аны күрмәйчәксез. Рәмзия панички сиңа бара ризыклары. Менә дөресен генә әйткәндә, мин инде Кукмарага килгәндә кичә безнең операторның да башын котырып бетердем. Әйдә брой бәлеше ашыйбыз, брой бәлеше популяр Кукмарада дип. Менә миңа бүген безнең сөйләшүне сизгән сыман брой өлеше пешереп ашаттылар. Һәм нәрсә дип әйтим, миндә шундый ике яклы хисләр калды. Ул тәмле дә, әмма шул вакытта бик сәерде. Дуслар, бу урында минем сезгә сорау бирәс килә. Сез яратасызмы брой бәлеше һәм гомумән бармы сезнең якларда андый ризык? Бу турыда безнең комментарийларга языгыз әле, әйдәгез шунда фикер алышыйк. Дуслар, безнең киләсе нукта нинди дип уйлыйсыз? Без инде анда килеп җиттек. Әнә, карагыз. Без шунда. Нәкъ шунда. Бу, дуслар, белдегез инде.
Biz Кукмара итекләрен карарга килдек. Кукмарага килеп, итекләр күрмичә китү ул инде гынах булыр дип Шулай. уйладык. Рәмзи апа, безгә тегендә. Аха, киттек. Гөлнара, әйтегез әле, бу бит инде Кукмараның иң танылган кибете. Менә монда көнне ничә кеше килә, син санаган бармы? Юк, безнең төп түгел санаган юк. Әмма дә ләкин безгә иртәдән бирле кичкә кадәр эш сәгатьләребездә имәк кеше өзлексез безнең кибетне бәк яратып киләләр. Ассортимент киң, бой безнең ассортимент. Бөтен продукция 100% натураль, сарык җаныннан. Бернинди синтетический добавкалар безнең юк. Шуңа күрә аяк безнең гел җылыда. Кем безнең продукцияны кия бер тапкыр алды, ул гел килә безнең продукцияны алырга. Балаларга, улларга, әбиләргә, ну, барча кешегә инде. Аннан соң бит инде безнең кибеткә тагын ничек киләләр инде? Кукмара безнең бит инде кирде туристический маршрутка Татарстанда. Кукмарага киләләр чаңгыда шуырга, сноубордда шуырга безнең тау бар инде, Метная гора име. Без әле анда барабыз бүген. Тем более име. Ну, һәм дә инде чит төбәкләрдән халык инде безнең бәк әйбәт интернет-магазин эшләп килә. Интернет-магазиннан дагын саталар, магазин valinok.rf-тан. Без бу араларда менә Канадага, Италиягә дагын итекләребез китте. Аллага шөкер. Канадада, Италиядә дә Кукмара итекләре килә. Канада, Италия, Греция, Латвияларга китте, Украинага. Именно Италиядан даже покупатель безне җибәрде фотографиясын, фотоотчет ясап, итектән иде. Беләсезме, мине нинди сорау кызыксындыра бу моментта? Италияга киткән итек ул нинди? Күрсәтсәгез я. Әйдәгез күрсәтәбез. Кызык бит? Сезгә кызыкмы? Италияга киткән итек безнең менә монда иде. Рәсеме шундый түгел. Но мин менә күрсәтәм инде, что подошвенный итек безнең китте анда. Әйе. Иптәшләр, менә бу итекләрне Италиядә дә киеп йөриләр бүгенге көндә. Беләсезме шуны? Валишларыбыз безнең китте Канадага. Менә ничә тапкыр инде. Валишлар, әйе, валишлар бит алар гомумән хәзер популяр аяк киеме. Улар 1-2 ел әле ул гел трендта дисәң дә булай. Әйдәгез аларны куян карабыз әле. Әйдәгез карап алабыз валишларны. Сезнең кебек булдыр булмый Рәмзия татар телендә. Рәмзия. Сез бик оста сөйлисез. Менә монда. Карагыз әле. Нинди генә юк. Валиш сойларга монда киләсе булган икән. Мин Казан буйлап валиш сойладым. Әмма үземә ошаганы тапмадым. Чөнки миңа кирәк менә шундый бер нәрсәсез, русча итеп әйткәндә, однотонный белгән булсам Кукмарага хәтле киләм. Безнең монда Кукмара кибетендә менә бу кибеттә, фабрик кибетендә валишлар сатыла без украшений. Бизәлмәгән валишлар сатыла. Сайтыбызда безнең бизәлгән валишлар дагы бар. Сайттан бизәлгәнне дәгән алырга мөмкин. Менә бизәүләрне шулай ук монда эшлиләр. Бизәүне безнең эшлиләр хатын-кызлар бизиләр име үз куллары белән. Үз куллары белән. Кулдан эшләнгән, әйе, кулдан. Гомумән безнең бөтен продукция дисәм, дип әйтимме соң инде кул белән эшләнелә. Аңлашылды. Рәхмәт сезгә бик зур. Ярар. Мы сейчас едем по пути на горнолыжку. Юк, тукта. Син монда татарча әйтергә тиеш идең, Лиза. Без лимонад, эшергә барабыз. О! Булды. Син русча сөйлисең. Менә күрәсезме, без Кукмарага килдек тә, монда русча сөйләшүчеләрне дә татарчага өйрәтеп кайтып китәбез хәзер. Әйме, Зилә? Алар байлы яхшы аңлыйлар, сөйләшкәннәр генә. Әйе, шулай хөрсәчә. Кукмараның руслары да татарча бик яхшы сөйләшә һәм аңлый. Вау! Дөрес. Киттек лимонад эшәргә. Миңа Ализа әйтә, шундый тәмле лимонад эшертәм ди. Әйт әле, бу лимонад, бушка лимонадлардан нәрсә эшләп алырга? Әйдә, син үзең эшеп карыйсың, Нәйман. Үзең әйтерсең. Әйдә китек. Әйдә, курамда кеше ничек күп дим. Әйе, шул курамда кеше ничек күп. Әйе, бигрәк күп. Элек шундый лимонадлар эчкәннәр име? Әле бит моны каяндыр табырга кирәк. Бу аппаратны каян тапканнар? Электән калган, монда башта булган үстәргә гезереп. Әйе. Эшеп кара әле. Тәмлеме? Ул шундый газированный.
Темді. Темне инде битиңнен көрөм темне экенин. Мәш барсың? Жок, рахмат. Пандемия. Бермен. Сау болыңыз. Айбат болор. Сау болуңуз. Ой. Так, иптешлер, хәзер була бик экстремаль контент. Сез әзерме? Без хәзер шуачакбыз. Нәрсәдә? Сноубордта. Менә шундый миңа бирделәр ботинкалар. Монда уже безнең профессионаллар. Алар инде әзер. Кара, бу сноуборд бигрәк мотор. Моны теге яң. Сике Микки Маус була. Достар, менә хәзер кергәнче мин сезгә бер мәгълүмат әйтәм, әйме? Кичә интернетта Кукмара турында укып утырганда шундый кызыклы фактка топ булдым. Бактың исә, элек менә монда бу таулар булмаган, бу агачлар монда булмаган, бу булган таулар. Һәм бу тауларны утырткан шушы Кукмара халкы һәм карагыз әле анда хәзер ничек мотор. Анда урман, анда шундый нарат урманы. Бар минем шапкалар әйе. Ого. Иптәшләр, мин монда спорт инвентарь алырга кергәч, менә шундый шәп егет белән таныштым. Бу Мурат. Аңа ничә яшь? Аңа 22 яшь. Аңа 22 яшь. Һәм мин аннан син монда кем булып эшлисең дип сорагач, ул миңа әйтте, ул монда спорт инвентарьда бирә, шул ук вакытта ул инструктажлар да үткәрә, сноубордта да йөрергә өйрәтә, тау чаңгысында да йөрергә өйрәтә, универсаль шәхес. Шушы тау горнолыжканың алыштыргысыз хезмәткәре. Дөресме? Шулай әйтсәң булай. Әйдә сөйләле, син кайчан шөгыльләнә башладың бу тау чаңгысына? Мин тау чаңгысына бастым 4 яшьтән. Минем ошай булып чыкты, что әни минем тренер булып эшли тау чаңгысы буенча. И вот 4 яшьтән ул мине бастырды чаңгыга. Мин иренә башладым, әкрен-әкрен аннары ярышларга йөри башладым. Вот, аннары тиздән мин тоже шул чаңгыда гына туктамадым, мин сноубордка тоже кызыксындым. И шунда бастым. И хәзер и сноубордта да, и чаңгыда да йөрим, шулай булып чыга. Син аңламча ниндидер ярышларда җиңүләрең дә бар? Әйе, безнең монда секция. Бәләкәй балалар тоже занимаются, и без ярышларга йөрибез. Син тренер. Мин хәзер тренер булып та эшлим. Күрдегезме, ул тренер да шуңа үсте. Әйе, син миңа яңа гына әйттең, син Татарстанның җыелма командасында булгансың тау чаңгысы буенча. Әйе. Әйе, син анда кайларга йөридең, нәрсәләр? По всей России, бөтен Россия була, без йөридек, Кавказлар, без также Италияга йөрдек сборларга. Вот. Бөтен Кавказны без объехали, Архызлар, весь Урал. Ну, все перечислять тоже. Теге бик Кубанда шәһәрләр. Син бүгенге көндә Кукмарада яшисең. Кукмарада, Казанда яшисең була. Казанда укыйм, монда яшим эшлим. Кем булырга укыйсың? Мин инженер по нефтяной отрасли булам. Ага. Бу синең хәзер хобби буларак калды инде. Ну, хобби шикеллерәк. Үзең киләчәктә кем булып эшлисең килә? Шушы бу юнәлешме әллә нефть өлкәсеме? Ансын пока әйтә алмыйм, так как не определил, что әйтсәң була. Әйдә, мин сиңа шундый сорау бирим әле. Ни өчен һәр кеше тау чаңгысына басарга тиеш гомерендә бер тапкыр булса да, я сноубордка? Ага, потому что нәсәгә, потому что бик экстремальный вид, бик кызык, кешегә була ул тау чаңгысы бөтен җирдә юк бит инде. Ул локально в разных местах, то есть например, Татарстанда безнең 3 горнолыжка. Ул бик күп түгел, бик күп дип шутланмый, ул как редкость дип шутлана. Ну, бик кызык дисәң була инде. Шул. Рәхмәт. Менә бит син ничек татарча мотор сөйлисең, мин сөйли алмыйм, татарча белмим дигән була. Менә мин сезгә тагын бер тапкыр әйтәм. Кукмарада русча сөйләүчеләр дә алар бөтенсе татарча беләләр. Менә ничек шәп мотор татарча сөйләш дейме, Мурат? Все, ярар. Булдым? Йе, булды, рәхмәт. Булат, как дела? Бітті хәл. Все, мені сноубордта шу алмайм. Yok. Сұрамағыз да иптешлер. Мен бит әлі залға йөргән булам. Мен фитнесқа йөрим. Өзімше.
Dostlar, көресіз, мен өзгердім, әзірлендім. Мен бүгін бік әзірленіп келдім. Қазір мен шуашақмы сноубордта. Әмі мен сізге алдан оғайтып қоям. Менің бір тапқырда сноубордта шуып қарағаным жоқ. Сноубордта да тау шаңғысында бір тапқыр шуып қарағаным бар. Қазір көребіз нәрсе келіп шығыр. Анда кет әлі нәрселер шелер, әлі нелер қыланалар мұндағы ештер. Ақырда бәлки мен де шулай ішлей алырмын. Әне мені шақыралар, мен кеттім. Иң элек үзебезгә уңайлы стойка навчыкларга тиешбез. Чөнки сноубордта шуарга өйрәнер алдыннан кайсы якка таянырга икәнен билгеләү кирәк һәм шул аяк алда калырга тиеш. Моны ничек тикшереп буласың? Борылып басыгыз да гәүдәгезне иркен тотыгыз. Мин сезне хәзер этеп җибәрәм. Күрдегезме? Уң аягыгызны беренче атладыгыз. Шул аяк сезнең көчлерәк аяк булырга тиеш. Димәк, тактага басканда да шул аяк белән алга басырга кирәк. Сноубордта шуганда як-якка кыйшайтып хәрәкәтләнәбез. Онда тимер кыршау бар. Һәм сез токтаны кырыйга уштырганда, шул кыршау кирәкле радиус бирә дә инде. Әйдәгез хәзер үкчәгә ныграк басыгыз һәм этелеп китеп карагыз. Күрдегезме? Сез алга аякның үкчәсенә ныграк бассагыз, сноуборд шулай итеп борылачак. Курыкмагыз, кыюрак булыгыз. Бу бит спорт. Сез чыннан да спорт белән шөгыльләнергә әзермисең? Сноубордта шуарга өйрәнер өчен зур теләк булдырырга кирәк. Баскетбол уйнаганыгыз бармы? Менә баскетбол уйнарга килгәндә, сез бит болай эленке-салынкы йөрмисез. Шулай бит. Шуңа күрә әйдәгез, тагын бер кат, кыюрак, мавыгу белән. Баскетбол уйнагандагы кебек тырышып карыйк. Менә болай, кырый белән шуып төшәсез дә, сноубордны бурып, үкчәдә генә басып каласыз. Әйдәгез, эшләп карагыз әле. Сез чыкмый дисез. Сіз настроен жоқ сенің дейсіз, ба? Әйбәт настрой. Я жевал. Рано. Резко. Почти. Опа. Опа. Опять как первый раз. Мен мұнда шылай профессионалларша келерге, басырға, һәм сізге соңғы жүмлейтерге тиешейін. Ол барып шықмады. Мәк көресіз, мен мұнда қорда оңлап ятам. Ес кеткеш достар, мұнда шыннан да мен ашымда еші қорағыз әлімді әнде табиғат. Ес кеткеш матурлық. Антонға зұр рәхмәт. Ол мені үйретті бұлдыр алғанша. Мен қазір сноубордта ешірақ үйрешекмін. Менә мен аңа вәғдә бирәм Антонға да, Антон. Бум. Мен аңа өзімнің ничек сноубордта йөргәнемне төшерәчәкмен дә җибәрәчәкмен. Зилан спорт мәктәбенә без Азалия һәм Алсу белән танышырга килдек. 15 яшьлек бу кызлар йөзү буенча Татарстан җыелма командасында чыгыш ясый. Кызганыч техник сәбәпләр аркасында без бассейнда сыйфатлы кадрлар ясый алмадык. Салкыннан җылыга кергәч, камера парланып интектерде. Шулай да Кукмараданын еракларга таратучы бу кызларны күрсәтми булдыра алмыйбыз. Достар, мен яңа гына бассейннан чыктым, әйбит, менә кызлар үзләре әйтмәде, тренер сүзләренчә, кызларның иртәнге тренировкалары сәгать 6:10 минутта башлана. Кемдер бу вакытта әле йокыдан да уянмый. 9-нчы сыйныфта укучы кызлар иртәнге йокыларын калдырып тренировкага ашыга һәм сәгать 7-дә мәктәпкә китәләр. Нәрсә дип әйтәсем килә, бу бит инде үз алдыңа ниндидер максат куеп, шуңа бару, аңа ирешү өчен бар көчеңне бирү дигән сүз. Шуннан да бу яктан Кукмаралылар мине шаккаттыра. Монда һәр кеше нәрсә белән булса эшли, нәрсә белән булса да шөгыльләнә. Өлкән кеше булсынмы ул, яшүсмер булсынмы ул, аларның барысының да шөгыльләре бар. Һәм алар искиткеч позитив кешеләр. Һәм миңа беләсезме нәрсә ошады? Монда
Түрлі ұйышма директорлары да шундай ашық, һәм шундай шаян, алар күңелле, алар яшүсмерләр белән бер дулкында, һәм бу бит инде яшүсмерләр өчен чыннан да искиткеч мөмкинлекләр ача. Шуңа күрә озак сөйләп тормыйм, дуслар, мин озак сөйли алыр идем. Хәзер без кичкенә генә бер җиргә кирип чыгабыз да кайтып китәбез. Бу безнең соңгы нокта иде. Dostlar, Alize bizne менә şu урынга алып килде. Бу кофейня. Һәм монда шундый искиткеч кофе ясыйлар. Карагыз әле. Моны гүзәлгә күрсәтергә кирәк безнең. Безнең гүзәл бу чын кофемы юкмы икән шундук ачыклар иде. Әмма кофеда мин дә яхшы гына беләм кофе турында, шуңа күрә моның инде пенасыннан күренә, ул искиткеч кофе. Зилә, бу Зиләнең кофесы иде. Dostlar, şunun белән безнең әйдә киттек проектының чираттагы чыгарылышын тәмамлыйбыз биредә. Ализәгә минем зур рәхмәт әйтәсем килә. Искиткеч тапшыру булды, искиткеч рәхәт булды безгә бүген. Һәм инде күрәсез, без монда тәмлек кахвәләр эчеп утырабыз. Без монда нәрсә эшлибез, Ализә? Беренчедән мин сезне бурынга алып килдем, чөнки ул бик матур, үзегез күрәсез. Ә икенчедән минем монда эшем якында гына. Нәрсәгә тагын бер яңалык, мин эшлим. Күрәсезме, 9-нчы сыйныфта укый Ализә, һәм инде эшли. Ул монда чыннан да аниматор булып хезмәт куя. Һәм инде без аны хәзер шушында калдырып китәбез. Безне Казанга 2 сәгатьлек юл көтә. Дуслар, рәхмәт сезгә бик зур. Безнең белән булган өчен, караган өчен ахырга кадәр. Һәм инде лайклар куеп, комментарийлар язырга онытмагыз. Сау булыгыз, дуслар. Пока-пока.